Исәнмесез укучылар. 11-15 гасырларда Көнбатыш Европада үзәкләшкән дәүләтләр барлыкка килә. Бүгенге дәрестә без сезнең белән берләшүне Франция мисалында карарбыз. Европаның бар җирендәге кебек Франциядә дә авыл хуҗалыгы һөнәрчелек уңышлы җәелеп китә. Шәһәрләр үсә. Париж барлык төньяк көнчыгыш Франциянең һөнәрчелек һәм сәүдә үзәге булып тора. Ләкин үзара сугышлар һәм юллардагы талаулар илнең хуҗалыгына бигрәк тә сәүдәгә зур зыян китерәләр. Шунлыктан һөнәрчеләр һәм сәүдәгәрләр феодал таркаулыкны бетерергә телиләр. Бары тик көчле король хакимияте генә үз иркендәге аристократ сеньорларны йөгәнли, илдә тәртип урнаштыра ала. Үсә барган шәһәрләр сеньорлар хакимлегеннән котылу өчен күбесенчә ярдәм сорап корольгә мөрәҗәгать итәләр. Үзенең баш имәс вассалларын көчсезләндерү максатыннан король еш кына шәһәр халкы ягына баса һәм үз идарә өчен аларга грамоталар бирә. Шәһәрләр үзләрен яклаучыга акчалата ярдәм итәләр. Күп вакытта аңа крал һәм хәрби отрядлар җибәреп торалар. Шәһәрләрдән килгән отрядларның король ягыннан торып сугышулары күп тапкырлар хәрби бәрелешләрнең король файдасына тәмамлануына булыша. Франция корольләрен чиркәү актив яклый. Ул илдә үзара сугышлардан һәм рыцарьларның талауларыннан күп зыян күргәнлектән тәртип урнаштырырга омтыла. Корольләр үзләренә киңәшчеләр итеп, күбесенчә белемле, көчле епископларны һәм аббатларны алалар. Укучылар, әйдәгез хәзер берләштерүнең беренче уңышлары белән танышып китик. Башта король үз биләмәләрендәге вассалларны буйсындыра. Буйсынмаганнарга җәза итеп, ул аларның замокларын җимертә һәм анда үзенең отрядларын куя. Капетиниклар династиясеннән чыккан беренче корольләр күрше җирләрне сатып ала һәм яулап алып, үзләренең кечкенә биләмәләрен зурайталар. Аннары алар зур өлкәләрнең бәйсез идарәчеләрендә үзләренә буйсындыра башлыйлар. Францияны берләштерү өчен көрәштә король Филипп II Август зур уңышларга ирешә. 15 яшендә тәхеткә утырган Филипп II Август үзен гайрәтле, сак һәм алдан күрә белүче хаким итеп күрсәтә. Шикләнүчән, мәкерле һәм астыртын хаким үзенең дошманнары арасында оста итеп узгышлар чыгара торган була. Филипп II Август Англия короленнән Нормандияны тартып ала. Аннары Франциянең төньягындагы башка өлкәләрне дә сугыш юлы белән үзенеке итә. Англия короле югалткан биләмәләрен кире кайтару өчен Германия императоры һәм Франциянең кайбер эре сеньорлары белән берләшә. 1214 елда Филипп II Франциянең төньягында Бувино янындагы каты бәрелештә үзенең дошманнарын кырып бетерә. Французлар бай трофейлар алалар. Франциядә инглизләр кулында бары тик Аквитанияның бер өлеше генә кала. Еретикларга каршы походлар нәтиҗәсендә Филипп II Августның үлеменнән соң да король биләмәләренә Тулуза графлыгы кушыла. Король Франциянең теләсә кайсы феодалына караганда да көчлерәк булып китә. Укучылар, сез ничек уйлыйсыз? Бу уңышлар корольгә нинди өстенлекләр биргән? Ул илнең бөтен территориясендә кулланыла ала торган законнар чыгара. Король биләмәләрендә үзара сугышлар тыелган була. Кушылмаган өлкәләрдәге феодалларга бер-берсенә каршы сугыш игълан иткәннән соң 40 көнгә кадәр хәрби хәрәкәтләр башларга рөхсәт ителми. Шул вакыт эчендә көчсезрәк як король судына шикаят бирә ала. Король үзенең акчасын сугарга һәм аны бөтен җирдә кулланылышта йөртергә, кабул итәргә боера. Бу исә сәүдәне җиңеләйтә. Матур Филипп IV-нең җиңүләре һәм җиңелүләре ничек булган соң? Әйдәгез бу сорауга җавап эзлик. Көчле, тәвәккәл, тупас, куйган максатына туп-туры бара торган матур кушаматлы Филипп IV король биләмәләрен бик нык киңәйтә.
Аның заманында король биләмәләренә бай Шампань графлыгы һәм илнең көньягында Пиреней тауларындагы Навара җирләре кушыла. Филипп IV Англиягә каршы сугышларны дәвам иттерә. Ул Англия союздашы Фландриягә гаскәр җибәрә һәм бу өлкәне дә куша. Ләкин солдатларның талаулары һәм зур салымнар халыкны басып алучыларга каршы көрәшкә күтәрә. Бер вакыт төнлә белән Брюггеда һөнәрчеләр баш күтәрәләр һәм француз гарнизонын кырып бетерәләр. Бу Брюгге иртәсе дип аталган вакыйга бөтен ил буйлап баш күтәрүгә хәбәр сала. Король рыцарьлар һәм ялланган армиясе белән Фландриягә китә. Ул 1302 елда Куртрео шәһәре янында нигездә сеңгеләр белән коралланган һөнәрчеләр һәм крестьяннарның җәяүле ополченияләре тарафыннан тормар ителә. Бу бәрелешне шпорлар бәрелеше дип атаганнар. Һәлак булган рыцарьларның алтын йөгертелгән шпорлары җиңү хөрмәтенә шәһәр соборында төзеп куелган була. Франция короле Фландрияның зур өлешен югалта. Укучылар, Филипп IV һәм папа арасындагы булган мөнәсәбәтләргә ачыклык кертик. Чиновникларга хезмәт хакы түләр һәм сугышлар алып бару өчен корольгә бик күп күләмдә акча кирәк була. Акча табар өчен король нинди генә ысуллар уйлап чыгармый. Филипп IV металл акча составындагы көмешнең бер өлешен арзанлы металл белән алмаштырып, король акчасын боза. Шул чакта акчаның бәясе төшә. Король үзенең бурычларын бозылган акчалар белән түләргә боера, казнага түләүне дөрес акча белән башкаруны таләп итә. Мондый гаделсезлеккә ачулары чыккан яраннары Филипп IV-гә ялган акча сугышы король дигән кушамат бирәләр. Рыцарьлардан һәм бай шәһәр кешеләреннән король хәрби хезмәттән азат ителү бәрабәренә акча таләп итә. Ул байлардан мәҗбүриләп займнар ала. Акча кыенлыклары Филипп IV белән папа Бонифаций VIII арасында каршылык китереп чыгара. Бу горур һәм үз сүзле карт яңа заман патшалары җитәкчеләренә элеккеге таләпләрен куярга тырышкан. Ләкин Иннокентий III заманнары инде узып киткән була. Акча кирәк булганлыктан Филипп IV чиркәү җирләренә салым салган. Папа корольгә чиркәүдән сөрү белән яный һәм үз хакимлегенә тулысынча буйсынуны таләп итә. Ләкин бу корольне куркытмый. Ул алтынны илдән читкә чыгаруны тыя, папаны ерестә гаепли. Филипп IV-нең илчесе ялланган отряды белән папа замагына бәреп керә һәм чиркәү башлыгын хурлый. Түбән сүтүләрне күтәрә алмаган папа үлеп китә. Папалар Римны ташлап китәргә мәҗбүр булалар һәм бар яктан да француз короле биләмәләре белән әйләндереп алынган Авиньон шәһәренә күчеп утыралар. Шулай итеп, папаларның 70 елга якын дәвам иткән Авиньон әсирлеге башлана. Бу елларда барлык папалар француз була һәм Франция короле күрсәтмәсе белән сайланып куела. Европа илләрендә король властының көчәюе белән Рим папаларының куәте какшый. Укучылар, Филипп IV-гә папага каршы көрәштә илдәге катлауларның, ягъни сословиеләрнең ризалыгын алырга кирәк була. Шулай ул 1302 елда беренче тапкыр генерал штатларына чакыра. Бу руханилар, дворяннар һәм хәлле шәһәр кешеләре вәкилләреннән торган җыелыш була. Шул вакыттан алып корольләр салым кертергә теләгән саен генерал штатларны җыялар. Ишенче сословиедә җитәкчелек урынын бай шәһәр кешеләре алып тора. Король элек тә аларны еш кына король советы утырышларына чакыра. Король казнасын идарә итүгә тарта. Эш сословиеле вәкилләренең утырышлары үткәрелә. Салымнарны раслаганда сословиеләр арасында еш кына бәхәс чыга. Руханилар белән дворяннар ике тавышка ия булганга күрә шәһәр байлары юл куярга мәҗбүр булалар.
Сословияләр арасындагы каршылыклар дәүләт эшләренә генерал штатларның йогынтысын киметә. 14 гасыр башында Франциядә катлауларга бүленгән монархия, король власте сословияләр вәкилләренең җыелышына таяна торган үзәкләшкән феодаль дәүләт барлыкка килә. Бу үзәкләшкән дәүләт үсешенең беренче баскычы була. Король власте әле сословияләр булышлыгыннан башка гына ил белән идарә итәрлек көчле булмый. Укучылар, Франциянең берләшүе ничек була диелгән темабызның теория өлеше тәмам. Практик өлештә очрашырбыз.